14 февраль Жымға кешінде Соба Дулқыннары телевидениесі сезіне қойнар сәлемлей. Әр отына шушы күнне отына информацион программасында біз район күлемінде болып өткен соңғы яңалықлар турында сөйлейбіз. Бүгінгі шығарылышта орын олаша қой бір темалар турында қысқаша. Халық жиыннары тәмамланды, соңғысы Соба шәһәр жерлігінде узды. Шете студентлары бойлар собасында өткен Туған тілләр республика фестивалында катнашты. Россия шоңғы юллары ярышы нәниләрдән алып иң өлкән шоңгыда шуарга яратучыларны үзенә җыйды. Район күләмендә гыйнвар аенда башланган халык җыеннарының соңгысы бу атна башында Соба шәһәр җирлегендә үткәрелде. Анда җирлек, анда эшләүче оешмалар эшчәнлеге турында җитәкчеләр халыкка тәфсилле сөйләп, көнкүрештә килеп туган проблемалар хакында фикер алышулар нәтиҗәсендә агымдагы елга хезмәт бурычлары куелды. Җыенда иңелек урманнарны янгыннардан саклау, районда халыкның мәшгульлеге, янгыннар белән бәйле вазгыять, хокук бузу һәм җинаятьчелек очраклары турында белгечләр чыгышлары тыңланды. Район буенча 2024 елда 17 янгын очрагы булып, шуларда 2 кешенең үлеме теркәлгән. Янгыннар күбрәк электр һәм мич җиһазларын урнаштыру һәм эксплуатацияләү кагыйдәләрен бузу, ут белән саксыз эш итү аркасында килеп чыккан дип белдерде Соба һәм Теләче районнары буенча янгын куркынычсызлыгы бүлеге җитәкчесе Айнур Галимуллин. Участок вәкаләтлесе Луис Гыйлемханов исә гражданнарның тыныч тормышына комачау итүче мөһим факторларның берсе булып, социаль кураклык, мошенниклык санала дигән фикерен җиткерде. Билгеле булганча, аферистлар үзләренә курбан итеп иң яклаучысыз катлам пенсионерларны, инвалидларны һәм балаларны саклый. Алар социаль хезмәткәр, медицина белгече, газ оешмасы эшчесе буларак үзләрен тәкъдим итәләр һәм арзан бәядән товар, дарулар саталар яки материаль ярдәм күрсәтәбез дип ышандыралар. Кәрәзле телефоннар аша да төрле схемалар кулланып гражданнарның акчаларын талыйлар. Участок вәкаләтлесе халыкны уяу булырга чакырды. Алга таба бойлар собасында эшләүче мәгариф, мәдәният учреждениеләренең эше, ирешкән уңышлары турында җитәкчеләре тарафыннан киң анализлы мәгълүматлар җиткерелде. Соба шәһәр җирлегенә шәһәр тибындагы бойлар собасы бистәсе һәм Урта Соба авыллары керә. Җирлек башлыгы Расих Хәсәнов чыгышында узган 2024 елда башкарылган эшләргә гомуми хисап ясады. Еллык нәтиҗәләр буенча инде монда күп нәрсәне халык үзе белә күрә инде. Кайда гына барсак та, нинди урамга кирсәк та, безнең инде хәзер юллар чиста, асфальтланган, асфальт җимерелгән җирләргә быел инде күп кенә ремонтлар ясалды. Һәм дә беләсез инде яңа эш балалар ягына ут суга скартылып асфальт җәелде бит инде. Ул безнең инде хәзер анда яшьләр өчен бөтен мөмкинлекләр бар. Төзүчедә яшисе, инде белгәнегезчә менә хәзер яшьләргә аренда йортлары төзелә бит инде менә 14 үй төзелде. Башта үткән ел инде 18 үй төзелде. Менә быел планлаштыра тагы 14 үй төзелергә. Бөтен нәрсә мөмкинчелекләр бар. Спорт өлкәсендә булса да, мәдәният өлкәсендә булса да, бөтен булган ушаклар дөрләп тора дигәндәй, бөтен җирдә эш бара. Аллага шөкер. Инде үзара салымга килгәндә инде халыктан җыела торган 500 сумга инде без бөтен 24 елда акчаларны үз вакытында җыеп бетереп, һәм дә сметалар, конкурслар аша үткәреп инде бөтен эшләрне эшләтеп тәмамлап бетердек. 25 елда дагы инде безнең хәзер менә 1 мартка кадәр эшләт иншалла Алла берсә 500 сумны үзара салымны җыеп бетерербез һәм нинди эшләр каралган 25 елда дагы үз вакытында сметалар төзетеп, конкурслар аша эшләтеп бетерербез дигән өметтә каласы килә. Алга таба халык гозерләрен тыңладылар. Алар хат рәвешендә җиткерелделәр. Бүген Бойлар собасының Бикет, Тукай урамнарын тоташтыручы басма күпер, гимназия каршындагы җәяүлеләр кичүендә машиналар йөрүен тәртипкә салу яки светофор кую, Собаның тау ягында үзәкләштерелгән канализация, шифаханәдә намаз уку бүлмәсе булдыру, шулай ук шифаханәдә табибларның язылып килгән вакытта кабул итүләрен камилләштереп бетерү кебек һәм башка мәсьәләләр көн кадагында. Район башлыгы Рәис Миннеханов үз чыгышында сорауларны хәл итүне максат итеп куйды. Махсус хәрби операциядә катнашучы ир-егетләрне, якташларыбызны онытмыйбыз. Соба һәм Теләче районнарында яшәүчеләр бердәм булып гуманитар ярдәм туплый. Солдатларга иң кирәкле әйберләрне әзерләүгә бик күпләрнең өлеше керә.
Ил өчен авыр вакытларда халкыбызның бердәмлеге, ярдәмчеллеге сынала. Әле шушы көннәрдә генә махсус хәрби операция зонасына иң кирәк әйберләр белән шыплап тулган 2 фура һәм УАЗ-Буханка машинасы ярдәм узатылды. Солдатларыбыз сораган әйберләрнең барысын да тупларга тырыштык ди бу эшне башлап йөрүчеләр. Саба һәм Теләче районнары халкы тырышлыгы белән тиз арада азык-төлек, киемнәр, урын җир әйберләре, окоп шәмнәре, тәгәрмәчләр, төзелеш материаллары тупланган. УАЗ машинасы Теләче районы тарафыннан әзерләнгән. Ул хәрбиләребезгә файдалануга калдырылачак. Күршеләребезнең ярдәм штабыннан булган видео язма тәкъдим итәбез. Хәерле көннәр. Без Теләче районы халкы ярдәме белән Саба Теләче районы егетләре янына кузгаласы гуманитар ярдәмебезне әзерләдек. Исән-сау барып, кулларына тапшырып кайтырга ясын егетләргә. Гуманитар ярдәм җыю нукталары Сабада берничә урында эш алып бара. Һәрвакыт алар солдатларыбызга кирәк булган иң мөһим әйберләрне рәхмәт әйтеп һәркемнән алып калалар. Шулай ук мәктәп укучылары, балалар да хәрби зонадагы сугышчыларга матур, истәлекле, күңелләрне җылытып тора торган патриотик эшләнмәләр дә ясыйлар. Җәмилә Бусалям, хәерле иртә. Посмотрите, какие браслеты чудесные сделали наши дети. Это гимназия, да, Җәмилә Буса? Да. Мастер-класс сделали. Мир, Россия. Память героям даже. За мир, за родину. Молодцы, рахмәт бик зур балалар, барыгызга да. Каждый браслет попадет солдату, Алла берсә. Юлга кузгалган гуманитар йөк Запорожье, Херсон, Донецк, Луганск, Кременной юнәлешендә булган якташларыбызга, солдатларга тапшырылачак. Оештыручылар махсус хәрби операция зонасындагы ир-егетләребезгә ярдәм итүгә, өлеше кергән һәркемгә олы рәхмәтләрен җиткерә. Йөкне алып баручы батыр йөрәкле якташларыбызга да исән-сау ярдәмне тиешле урынга илтеп җиткерүләрен, исән-имин йөреп кайтуларын телибез. Бу атнада районыбызда инде традициягә әйләнгән мәдәниятләр калейдоскопы Туган телләр республика фестивале үтте. Биредә Саба районы мәктәпләре белән бергә республика мәктәпләреннән 100дән артык укучы һәм укытучы, Казан федераль университетында белем алучы 90ннан артык чит ил студенты катнашты. Фестиваль кунакларын быел Саба урта мәктәбе кабул итте. Туган телләр фестивале 6-нчы ел рәттән үзенә Казан федераль университетының филология һәм мәдәният ара багланышлар институтының төрле факультетларында чит илдән килеп белем алучы студентларны үзенә туплый. Безнең Саба мәктәпләре әзерләделәр. Татар, рус, керәшен, мари, утмурт, чуаш, мордва халыклары буенча йолалар, гомумән чаралар, чит ил студентлары үзләренең телләрен, үзләренең илләрен тәкъдим итәчәкләр. Монда казахлар, монда бар Кытайдан, монда бар Египеттан, монда бар Турциядан, гомумән бик күп мастер-класс көтәчәк укучыларны. Һәрбер студент монда үзләренең костюмнарын киеп, үзләренең җырларын, биюләрен әзерләп килде. Башка еллардан аермалы буларак быел Туган телләр республика фестивалендә Үзбәкстан, Казахстан, Иран, Төркмәнстан һәм Кытай илләренең Татарстандагы консуллары да катнашты. Я, честно скажу, мне очень понравилась эта поездка, потому что это была инициатива Казанского федерального университета посетить данный район. И когда мне сказали, что здесь будет проводиться Международный день родных языков, я с удовольствием принял это приглашение, и мои коллеги по дипломатическому корпусу также поддержали меня. И сегодня, если вы обратите внимание, нас было 5 стран, которые сегодня посетили этот район. И на самом деле у нас очень хорошее впечатление. Глава района нам показал достижения, которые произошли за эти годы. И на самом деле нас все это впечатлило. И сегодняшнее мероприятие стало таким мостом международного, так скажем, общения. Чарага Казан федераль университетының филология һәм мәдәният ара багланышлар институты директоры Рәдиф Җәмалетдинов чакырылган иде. Что касается Института филологии и межкультурной коммуникации, у нас сегодня обучается 5500 студентов, из них 1600, даже более чем 1600, это студенты-иностранцы, которые представляют более чем 20 стран мира. И сегодня на этом фестивале
как раз практически все вот эти страны, языки и культуры этих народов представлены. Саба муниципаль районы башлыгы Рәис Миңнеханов фестивальдә катнашучыларны кайнар сәламләде, дуслыкта яшәргә чакырды һәм Сабага килүләр өчен зур рәхмәтләрен белдерде. Тамаша залында чит ил кунаклары үзләренең җырларын, биюләрен бүләк итте. Шулай ук үзебезнең Дулкын бию коллективы башкаруындагы биюләр дә килгән кунаклар тарафыннан бик җылы кабул ителде. Мәктәпнең икенче катында чит ил студентлары һәм районыбыз тарафыннан остаханәләр оештырылды. Биредә үз кулларың белән төрле эшләнмәләр ясарга, башка милләтләрнең җырларын җырларга, орнаментлары белән танышырга мөмкин булды. Мәктәп кабинетларында районыбыз мәктәпләре тарафыннан рус, чуаш, мордва, башкорт, татар һәм башка милләтләргә хас булган йолаларны күрсәткән тамаша да килгән кунакларга бик хуш килде. Гомумән, һәрбер студент республикабыз һәм районыбыз тарафыннан бары тик уңай фикердә генә. Мин архитектура белән кызыксынам. Казан мине үзенең матурлыгы белән җәлеп итте ди магистратураның икенче курсында укучы Маржан Акасова. Очень красивая школа, сам район, дети тоже все очень открытые, доброжелательные, дружелюбные. Үзбәкстан составына кергән Каракалпакстан Республикасыннан булган Маманбек Ширниязов магистратураның беренче курсында рус теле юнәлеше буенча белем ала. Ул да Казан шәһәренең матурлыгын, халкының ярдәмчел булуын ассызыклап үтте. Казан вообще красиво, вообще шикарно. Я даже не знал, что Казан такой красивый город. Мне очень понравился. Я собираюсь даже жить дальше. Здесь мне люди нравятся, люди хорошие очень. Здесь погода хорошая. Здесь много чего можно сделать, можно достичь свою карьеру. Фестивальдә районыбызның мәктәп укучылары һәм укытучылары Татарстанда яшәүче төрле милләт вәкилләренең, Казан Федераль университетында белем алучы чит ил студентлары үзләренең телләрен, гореф-гадәтләрен, мәдәниятләрен, милли ризыкларын тәкъдим иттеләр. Мозес Нсубуга университетта инглиз теле укыта. Балаларыгыз бик матур, зур мәктәптә укый икән диде ул. Эта школа очень красивая, да. Вот это лучше. Маленькая страна, да, находится в Восточной Африке. Вот образование, система образования не очень хорошая там. Но есть многие студентов, многие школы и университет. Там есть самый известный университет в Африке. Называется Макерere университет. Тиздән 21 февраль халыкара туган тел көне якынлаша. Республикабызда һәр милләткә хөрмәт белән карыйбыз. Телләрне саклау, аларны киләчәк буынга җиткерү безнең бурычыбыз. Одна информацион программасын алга таба дәвам итәбез. Кабакка багышланган картиналар күргәзмәсе популярлык казана. Күптән түгел яшьлечәләр патшасын Буа шәһәрендә зурладылар. Әлфия Мөбәрәкова дәвам итә. Сабада башланып киткән Кабак фестивале Татарстан рәссамнарының Кабакка багышлап ясаган картиналары белән бергә кушылып, бөтен республика буйлап атлый. Буа шәһәре музеенда да булырга өлгердек. Биредә Кабакка багышланган картиналар күргәзмәсен ачуда Буа муниципаль районы башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Альберт Вәлиуллин да катнашты. Ул күчмә күргәзмәне ачып, кунакларны кайнар сәламләде һәм истәлекле бүләкләр тапшырды. Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе Мөдәррис Минхаҗев белән гамәлгә ашырылган картиналар күргәзмәсе ачылышында Соба, Буа районы үзешчәннәре белән бергә Татарстанның сәнгать осталары да чыгыш ясады. Картиналар күргәзмәсен карарга халык бик күп җыелган иде. Алдагы тукталыш Апас районында булачак. Хәзер спорт тормышыннан берничә хәбәр.
Узган шимбәдә бойлар сабасында Татарстан Республикасы Кубогына мини-футбол ярышлары булып үтте. Уеннар Алтын туп спорт сарайында һәм Саба урта мәктәбе спорт залында оештырылды. 3 көн дәвам иткән ярышларга республикабызның район һәм шәһәрләреннән 25 команда килгән иде. Турнирны Соба районы һәм Менделеевск шәһәре футболчылары башлап җибәрде. Уеннар бик кызу барды, 2 команда да үзенең көчле икәнен күрсәтте һәм нәтиҗәдә очрашу 2-2 исәбе белән тамамланды. Соба командасы уенчысы Арсений Апаев ярышка ныклап әзерләндек һәм җиңүгә омтылыш белән килдек диде. Занимаюсь футболом 8 лет. Сегодня была игра против Амония. Была хорошая игра, было много моментов. Не хватило того, что просто не забили свои моменты. А так, спасибо за игру. Соба районы командасын якларга безнең җирле җанатарлар да килгән иде. Алар әлбәттә спортчылар белән горурланалар һәм җиңүләр генә телиләр. Үзебезнең Соба командасы өчен болитергә җанатабыз. Кызганыч каршылар бүген ничә уйнадылар. Алла бирсә, Соба командасының тагын да җиңүләрен теләп калабыз. Уен барышы миңа бик ошады. Ләкин безнекеләрнең ничектер көчләре җитеп бетмәде микән? Ничә гына уйнадылар. Бу команда белән алар 3 тапкыр уйнаганнарын караган бар. Өчесендә дә җиңделәр. 2-1, 3-2 итеп, булай команда тырышты. Алга табадаган команданың җиңүләрен теләп калабыз. Ознакай һәм Алабуга футболчылары арасында да уеннар кызыклы барды. Бер команда да бирешергә теләмәде. Нәтиҗәдә очрашу Алабуга командасы файдасына 0-1 исәбе белән төгәлләнде. Я представляю команду строительной компании Алабуга, СКА сокращенно. Мы играли против Актюба города Знакаева. Принимаем участие в малых городах уже не первый год. И, в принципе, очень много хороших команд. Показывают хороший, потрясающий футбол. Нам есть к чему стремиться и надеемся достичь уровня высшего, так сказать. Сегодняшняя игра прошла достаточно напряженно. Соперник нас не удивил, потому что мы знаем эту команду уже неоднократно и встречались и в прошлом году, и позапрошлом, насколько я помню. Удача обернулась сегодня нам, и завтра ждем вторую и третью игру, чтобы показать достойный футбол. Ожидание всегда играть на результат, на высокую оценку и показывать динамичный и ритмичный футбол. Ярышлар бик шәп, дәртле, кискен барды. Инде бойлар собасы командасы сәләтен күрсәтеп, әлеге турнирның финалына чыкты. Спортчыларыбызны бу җиңү белән котлыйбыз һәм алдагы ярышларда да уңышлар телибез. Россия чаңгы юллары 2025, Татарстан чаңгы юллары 2025. Бүтін Россия чаңгы узышлары һәм кышның иң дәрәҗәле ярышлары нәниләрдән алып иң өлкән чаңгыда шуарга яратучыларны үзенә җыйды. Хәрәкәттә бәрәкәт дип һәр катнашучы бу бәйгедән үзенә иң яхшы эмоцияләр генә алды. Спорт яратучылар, чаңгыда шуарга жан атып торучылар, Россия чаңгы юлы 2025 бүтін Россия массы күләм чаңгы ярышларын алдан ук көтеп тордылар. Ниһаят килде ул көн. 8 февраль иртәсендә ямлы Соба яр буена кулларына чаңгы тотып, матур итеп спорт киемнәре кигән спортчылар ашыктылар. Садик балаларынан башладык, бына садик балалары 100дән артык килгәннәр, Шит районыннан да бар. Һәрберсенә бүләк. Менә аларны битергән соң мәктәпләр бик күп килгәннәр, бик зур рәхмәт мәктәп җитәкчеләренә. Әнә шулай күмәкләшеп спорт ярышларында катнашып, бүләкләр алып, күңелле яшәү балаларны берләштерә дә, дуслаштыра да ул. Лыжня Россияга матур иттереп, балалар белән килдек. 1нче класстан алып 11нче класска хәтле балалар безнең катнаша. 100гә якын бала килде менә. Хәзергесе моментта чапканнар арасында призга кергән балалар да бар. Ярыш матур гына оештырылган. Әйтик, возрастлардагын бик дөрес бүленгән дип әйтерлек инде. Әйтик, 2011-2012 елларда допустим кызлар аерым, малайлар аерым чаба. Бик матур гына ярыш бара дип әйтәсе килә. Ярышлар туктап тормый. Берәүләр старт сызыгыннан кузгалып китә, ә икенче берәүләр финишка килеп җитә. Чаңгыда узышучыларга дәрман биреп торырга әти-әниләр, әби-бабайлар да килгән. Әстрәхан якларыннан кунакка кайткан Рим Мөхәммәҗит Агиловларны да очраттык без биредә. Онда 18 ел кызыбыз тора. Аллаһ шөкер, внучкаларыбыз бар. Каждый зим приезжаем, смотрим на яхшы соревнованиялар, бик матур кешеләр, бик матур организаторлар, молодцы. Саба бигышчы, кешеләр яхшы, күршеләр яхшы, кыдагыларым яхшы. Әммәсе соревнованиялар бик, лес, снег бик яхшы. Организациясы яхшы.
отличной организации. Весело здесь. Все дружно приходят, и народу много приходит сюда на эти соревнования. Балаларга бик күңеллек, бик яхшы. Сабада үткән чаңгы 2025 узышы зур бер бәйрәм төсен алды. Ул көнне мәктәпкәчә яшьтәгеләрдән алып, 70 яшьтән өлкәнрәкләрне дә, җитәкчеләрне дә очратырга була иде. Чаңгы юлы 2025 дип аталган ярышлар уза. Безнең набережныйда дип әйтергә кирәк инде. Шуннан да сез менә санны әйтеп киттегез. 500-дән артык шушы сабабызда кеше катнашса. Шулай ук безнең бүген авыл җирлекләрендә чаңгыга чыгалар, мәктәп балалары, өлкәннәр, эш яшендәге кешеләр дип әйтергә кирәк. Барысы без 3000-дән артык кеше чаңгыга чыгыр дип көтәбез бүген. Инде шушы сабадагы ярышларга килсәк, безнең монда бүген балалар бакчасыннан алып, өлкән яшьтәге кешеләргә хәтлек бөтен кешегә чаңгыда шуып килергә мөмкинлек бар. Аларның яшь категориясын истә тотып дистанциялар сайладык. Трасса бик яхшы, призлар бар. Менә инде балалар бакчасындагы барлык кешене без бүләкләп киттек, балаларны. Инде категорияларда 1-нче, 2-нче, 3-нче урын алган кешеләрне шулай ук бүләклибез. Чаңгы сезоны узун. Безнең алда лесхозда буласы предприятие оешма ярышлары бар. Традицион безнең инде ул 20 елдан артык үтә. Менә ул ярышларга китеп калабыз. Әле сезон узун. Сезонны тәмамлый торган ярышлар бар. Шуңа күрә барлык район халкын актив рәвештә физкультура һәм спорт белән шөгыльләнергә чакырыйм. Инде шулай ук чаңгыда йөрү бик файдалы. Чаңгыда йөрергә тәкъдим итәм. Однабыз шушындай яңалыклары белән узып бара, киләсе көннәребезне дә матур вакыйгалар белән каршы алыйк. Бүген гашыйклар көне, мәхәббәт ялкыны һәркемнең күңелендә дөрләсен. Иң мөһиме ил көннәребезгә тынычлык килсен. Исән сау булыгыз.